яңа бистә мәдрәсәләре турында, мәчетләре турында сөйләп киттек. Биредә. Шуннан соң без Гыймаддинов Гүзәлия кызы шулай тыңларбыз ул Тукай үләненең археологиясе һәм яңа татар бистәсе турындагы тема. Үлем археологиясы инде бүгенге фәнни төшенчә дигәндә. Өченче безнең блок шундый, без Альберт абый белән сирәк фотоларны күрсәтербез, табылдыклары турында әңгәмә корырбыз. Инде бу безнең лекция шикелле түгел, әңгәмә һәм кызыклы табылдыклар турында яңа бистәгә караган. Һәм инде көчегез җитсә, мине тыңларга, мин шулай берничә төп вакыйга яңа бистә турында сөйләп китәм. Һәм инде иртәгә әйтеп китәм менә сәгать беренче безнең Мишта 30-да башлана Камил Фазиевич, ул элекеге безнең Татарстан прокуроры, Казан урамнары турында справочник үз вакытында төзегән шуның турында сөйләп китәр. Безнең шулай зират турында Айдар Гыйнетдинов сөйләр, Марсель Фаттахов яңа бистә буенча инициативалар һәм туризм үсеше турында сөйләр, сәгать 3-ләрдә улар. Бахтияр Исмаилов Казан татар ратушасы турында сөйләр, шактый кызыклы һәм көчле диссертация үз вакытында язылган иде моның буенча. Казанская татарская ратуша, татарские мэры и самоуправление. Бу рус телендә безнең булыр. Нафәл абый 10 факт кызыклы сөйләп китәр фабрика турында. Шулай дип атадык, яңа бистәнең кара алтыны. Һәм соңгысы Салихов Радик Римович Баянова татарская слободы, яңа татар бистәсенең байлары турында лекция сөйләп китәр. Шундай безнең темалар алда көтә, видео язулар, алла берсә шулай интернетта ул безнең чыгарылыр. Сездән сораулар көтәбез, лектор сөйләп беткәч, берничә минут шулай сорауларга вакыт булыр дип өметләнәм. Шамил абый, хәерле кичләр, сезгә сүз бирәбез. Хәерле кич, дуслар. Бик шат сезне монда күрергә. Без бу бинада идеяләр тарих институты. Бүген мин сезгә беренче вакытта әлеге яңа татар бистәсенең кыскача икътисади хәле турында, инде әлбәттә борынлышырны карый инде, шулай ук мәхәлләләр, мәдрәсәләр турында, ягъни инде дини һәм мәгариф ошаклары турында кыскача әйтеп сөйләп китмәкче булам. Әлбәттә бу әлеге материалларны әзерләгәндә мин инде монда күбесенчә әлегенә әйтеп торган Радик Салиховның материалларына, шулай ук Камил Хайретдинов материалларына таянып, шулай ук инде Шихабетдин Мәрҗәннең Мустафа Әл-Акбар, шулай ук тарихи хезмәтендә кайбер мәчетләр турында тасвирламалар бар. Аннан соң Казанский телеграфта барында кайбер кичкенә мәкаләләр, инде күбесенчә Әмирхания мәдрәсәсе буенча, һәм инде тулысынча укыту системасы буенча бар. Хәзер инде темага күчкәндә әйтергә кирәк инде безнең яңа татар бистәсенең тарихи шикләре хәзерге Татарстан, Хавшико, Камил Якуб, аннан соң Кызыл Татарстан урамнары белән шикләнгән була. Һәм инде менә беренче көннән үк бу якка татарлар күчкән көннән алып демографик яктан, икътисади яктан шактый зур үсеш була. Әйтергә кирәк, бу якларга күбесенчә сез белгәнегезчә инде крестьян булган халык, күбесенчә Казан авылларындагы халык күбесенчә бу якларга күчеп килә инде. Бу иң беренче вакытта әлеге яңа бистәнең административ үзәктән шактый ераклыкта булуы инде, һәм инде мондагы җирләрнең чагыштырмача кыйммәт булмавы белән бәйле инде. Шуңа күрә бу якларга хайран гына авыл халкы, хайран гына эшче халкы күчеп килә. Һәм инде әлбәттә эшче халкы күчү бу инде иң беренче вакытта ул вакыттагы байлар өчен, ул вакытта сәүдәгәрләр өчен эш куллары була. Һәм инде алар әлеге ситуациядән файдаланып дип әйтик инде, әлеге ситуацияны күреп, үзләренең мануфактур җитештерү предприятиеләрен әлеге яңа татар бистәсенә
күчерергә телиләр инде, яңа бистәсендә монда оештырырга телиләр инде. Сез инде беләсез инде, Сәүдә династияларында шактый гына үзләренең эзләрен калдырган бу безнең мәшһүр Анаевлар, Аитовлар, Замановлар һәм башкалар. Моннан тыш бу инде мин ире сәүдәгәрләрнең исемләрен әйтеп киттем инде. Моннан тыш монда шулай ук вак сәүдәгәрләр, аларның ашханәләре, монда остаханәләре булган. Һәм инде әгәр дә әлеге менә сәүдәгәрләр турында әйткәндә, иң беренче чиратта инде иң ире сәүдәгәрне әйтеп китми булмый. Бу инде Үтәмишевләр нәселе була, билгеле булганча. Аларның нәселләре килеп чыгышы хәзерге Кумара районының Маскара авылыннан була. Маскара авылыннан. Һәм инде аларның аннан соң инде әлеге нәсел bir бұтаға елді, бір жібі Нұрма деген Қазан ниязының ұйыша. Һәм инде аларның башлығы болып, Үтәмишевләрнең нармышылы Мөхәммәд Гариф Ибрагим Үтәмишев була. Ул 1890 елларда яшәгән була. Һәм инде шактый гына капитал туплап, 1878 елда ул Казан сәүдәгәре, инде берничә елдан соң ул инде беренче гильдия сәүдәгәре була. Һәм инде әйтергә кирәк, монда 1888 елда ул гарәп сәүдәгәрләре белән берлектә Казанская мануфактура Утямышева ИПО дигән берлек оештыра инде. Һәм инде аларның әлеге берлек шактый гына зур уңышларга, шактый гына зур байлыкларга иреште. Аларның капиталының җәйләнеше елына 250-300 меңгә җиткән була. Моннан тыш аларның шулай ук сабын җитештерү фабрикалары, текстиль фабрикалары була. Һәм аларның да шулай ук акча белән әйләнеше елына 200 меңнән артык була. Моннан тыш яңа татар бистәсенең тагын бер ире генә сабын җитештерүчесе, ире генә сәүдәгәр, шулай ук беренче гильдия сәүдәгәре Абдурахман Мөхәтсәфич Галкиев була, 1854-1927 елларда яшәгән була. Аның да шулай ук монда әйткәнчә заводы була инде. Аның шулай ук елына 120 меңлек оборот була инде, әйләнеш була. Бу инде ире сәүдәгәрләр, моннан тыш хәзерәк кечерәк сәүдәгәрләрдән икенче гильдия сәүдәгәре Константин Максимович Пекин була. Аның да шулай ук сабын җитештерү заводы була. Шулай ук Якуб Ибраевич Козлов дигән сәүдәгәрнең дә ул инде күбесенчә күн җитештерү, Сафьян заводы була. Һәм инде монда шактый гына сәүдәгәрләрнең, шактый гына байларның үзләренең монда бизнесы, үзләренең эшләре, сәүдәләре була инде. Һәм инде әйтергә кирәк, тагын әлеге татар бистәсенең үсеп китүенә, татар бистәсенең мондагы коммерциясенә, сәүдәсенә зур роль уйный. Монда сәүдәгәрләр Зиханша Фахрутдинов һәм Гиләсетдин Альметов дигәннәр зур өлеш кертәләр. Алар инде берлектә, тандемдә бәйтерлек шактый гына зур уңышларга сәүдәлегесендә, сәүдә сәнәгать өлкәсендә ирешәләр. Үзләренең шәхесләренә килгәндә инде Зиханша Фахрутдинов ул безнең Казан ниязенең Студионно-Кульчинский волостьның Ташкент исемле авылында туган була. Ул хәзерге Биектау районы. Һәм инде аның башлангыч сәүдәсен ул икмәк пешерү, икмәк әзерләү, шундый төсләрдә була инде. Һәм инде икенче сәүдәгәр ул инде Зиханша Фахрутдинов. Ул безнең Казан ниязенең Чүрүчи дигән хәзерге Зеленодольск районында туган була. Һәм инде әйтергә кирәк, әлеге кешенең нәселе шактый дини була һәм дини җирләре легендар Үтәккә килеп җитә. Казан артындагы һәм әлеге
арасында біз шулай бірінші гильдия сәүдәгәрен әйтә алабыз. Ул Бурһанетдин Муллин, шулай галим, иҗтимагый ул Фатих Мухаммадияров дигән кеше, без аны беләбез инде. Ул безнең медицина фәннәре докторы, аның исеме белән Казанда шулай Мухаммадияров дигән урамнар бар. Һәм әлеге берлектә алар торговый дом Фахрутдинова, сыновьями и Альметьев дигән шул берләшмә кооперациясы бар инде. Һәм инде алар күбесенчә шул аларда тулы циклдагы икмәк пешерү, икмәк белән тәэмин итү, хлебобулочный изделия, кондитер әйберләрен әзерләү буенча шул бирок берләшмә эшләнә иде. Әлмәтовка килгәндә инде совет чоры җиткәч, ул совет властына, большевикларга каршы тискәре карашта була, тискәре позициядә большевиклар идеологиясенә каршы чыга, милли азатлык хәрәкәтен финанслау ягыннан акча белән тәэмин итүдә бик зур ярдәм күрсәтә инде. Аның акчасына Корылтай дигән оппозицион газет чыга. Әлеге газетта Аясыз Хакыев, Фатуттаров, Аяр Рахим кебек язучылар, иҗтимагый белгечләр эшлиләр инде. Һәм инде әйтергә кирәк, хәзерге көндә шулай ук әлеге Әлмәтләр нәселен дәвам итүчеләрнең берсе, ул безнең Чулпан Хаматова дигән актриса бар инде, сез аны барыгыз да беләсез. Ул шул нәселдән килеп чыга. Нәселдән бер ботагы бер җирдә дип әйтеп була. Хәзер инде мәхәлләләргә килгәндә, ул шулай ук 18-нче гасырның урталарында шактый гына актив оеша башлый инде. Без беләбез инде, безнең татар халкы гомердә мәхәлләләр белән яшәгән була. Мәхәлләләр янында мәдрәсәләр була инде. Әлбәттә, ул мәхәлләләрне халык үзе яисә инде берәр бай кеше тоткан, булышкан. Шуңа күрә инде монда да яңа татар бистәсендә дә халык күчеп килгәч, мәхәлләләргә бүленә башлый. Әйтергә кирәк, иң беренче мәхәллә әлеге татар бистәсендә ул иң беренче ракта иске татар бистәсеннән килгән, иске татар бистәсеннән булган халык тәшкил итә инде. Һәм инде Шиһабетдин Мәрҗани үзенең Мустафадел Әхбар фәннишендә әлеге мәчет турында кыскача гына язып, кыскача гына тасвирлап киткән инде. Мин хәзергә кыскача гына әйтәсе килгән иде. Аның турында 7-нче мәчетне, ул монда күп кенә мәчетләрне тасвирлый. Барысы да яңа татар бистәсенә карамый. Казан шәһәренең яңа бистәсендә Урта Таш мәчет. Бу бинасында кадәр шул ук ярында яңа бистә төзелгәч салынган бер агач мәчет булган. Ул беренче мәчет һәм Ишкәй Милла мәчете дип танылган иде. Шул мәчеткә Казан әһелесеннән Мурат Бакый бине Мәмсә әл-Болгари исемле кеше Имадел Ислам китабының бер нөсхәсен вакыйф иткән. Моның 1741 ел Рабигъул-әүвәл аеның 1-нче көнендә вафат ителгәнне Милла Мөхәммәд Әмин бине Яр Мөхәммәд бине Мәмәш кылмый катнашында расланды. Мәшһүр сәүдәгәрләрдән Ракибай исеме белән танылган Абдуррахим бине Валид бине Мөстәлим бине Мәмәш әл-Урнашбаши 1801 елда шушы олы мәчетне таштан төзеткән. Ул үзе Урнашбаш авылында 1850 елда вафат булды. Җанасы Милла Садыйк бине Габид бине Габделгазиз укып, шул авылның каберлегендә җирләнде. Балаларыннан Габделкадир исемле берсе һәм тагын кайберләре исәнләр. Мәчетнең михрабы көньяклыктан 10 градус көнбатышта урнашкан. Монда инде әлеге мәчет турында әйткәндә, монда аның оешуы, аның салынуы
Төрлечә монда языла, кайбер җирдә 1801 дип, менә хәзер әйтелгәнчә кайбер җирдә 1802 дип очраган да бар инде. Хәзер инде беләсез, ул Зыл Татарстан 20-нче ел бинасында урнашкан булган әлеге Шамилә, сорау бирсәм мөмкинме? Аны менә 11-нче мәчеттә диләр. Ничек Марҗанида ул 7-нче мәчет дип очрый. Анарсын нигәдер ул 11-нче булып китә. Ни өчен шулай? Марҗани монда мәчетләрне тасвирлаганда ул гомумән Татарстан менән Казанда булган мәчетләрнең барысын тасвирлый ул. То есть Ахмед саны рәсми саннар түгел. Рәсми саннар түгел. Bu мәчетне рәсми документларда, әгәр дә татар бистәсендә ул беренче салынган мәчет итеп саналса, рәсми документлар бөтенләй ул беренче мәчет дип бар. Документларда официальный документ идет как мечеть номер 11. Мечеть номер 11. Марҗани ул мәчетләрне ул шул ничәнче елда салынган шуңа карап күрсенчә булалар хронологик тәртиптә. Тоже ачыклап китерсез, бәлки Казандагы мәхәлләләрнең саны ул нәрсәгә бәйле? Менә порядок номер. Нигә ул 11-нче булып китте? Нигә ул 10-нче түгел мәсәлән? Да бармы? Но бу официаль документларда, бу Россия империясендә алар әлеге әйтәм мәчетләрне шул оешкан елларына карап мәхәлләләр алар әгәр дә 200 кешедән артык булса рөхсәт итәләр иде, мәхәлләләр оештырырга, мәчетләр төзергә, шулай официаль шундый саннар бар иде. Хәзер инде әйтергә кирәк, имамнарын монда Марҗани әлеге имамнар арасында мәгълүм дигәндә әйтә инде, менә мин монда әйтеп үткән идем. Әлеге мәчеттә Имадul Ислам дигән китап бирелде дигән әйткән иде. Монда әлеге китап 1741 елда бирелгән, әлеге мәхәллә кешеләренә. Димәк, әгәр дә 1801 елда салынган булса, монда яңа татар бистәсендә. Димәк, бу китап инде иртәрәк бирелгән мәхәллә кешеләренә. Һәм бу мәхәллә кешеләре кайда күчеп килгән булалар инде. Безнең уйлавымча, алар инде иске татар бистәсенә күчкәннәр. Әлеге китап инде булган аларда, шул мәчеттә алар ул китапны куйганнар, шуны белән эшләгәннәр. Әйткән инде, әлеге мәчеттә Марҗани Мамыш исемле имамны күрсәтә һәм аларның сыңлысы Махмуд бин Махмуд Әмин Мәмеш 1812 елда үлгән. Ул әлеге мәдрәсәне һәм мәхәлләне оештырган инде, һәм инде педагогик эшчәнлектән тыш шулай ук фәнни эзләнүләр белән дә шөгыльләнгән. Соңыннан аның урынына Хамид Муртазин исемле мулла килә инде. Мәхәллә башлыгы булып Абубакир Исупов Зиябаш авылыннан килгән кеше була инде. Ул инде Бохара мәдрәсәсендә укыган булган, һәм инде аның шактый гына шәкертләре, мөрәббиләре булган. Һәм 1877 елдан 1904 елга кадәр 11-нче мәчетнең әлеге мәчетнең имамы булып Мөхәммәд Шакир Хөснетдинович Сәитов була. Ул 1840 елларда, 1904 елларда яшәгән була. Һәм әлеге вазифаны үзенең әтисеннән соң Хөснетдин Гомәрович Сәитовтан соң дәвам иттерә инде. Һәм инде әйтергә кирәк, әлеге елларда Сәйит дигән мәдрәсә, сезнең ишеткән бардыр, Сәйит дигән мәдрәсә эшләп килә инде. Һәм әлеге Мөхәммәд Шакир Хөснетдинович Сәитов әлеге мәхәлләдәге мәдрәсә белән мәдрәсәдә эшләгән вакытта монда шәкертләр саны әйтергә кирәк булмый. Киресенчә әзгә кала, чөнки мәсәлән 1893 елда бары тик 20 шәкерт укыган дип монда әйтелә. Шундый информация була. Бу инде күбесенчә иске методлар белән, кадими методлар белән укыту белән бәйле дип билгеләнә инде. Һәм инде әлеге ситуация 1914 елда үзгәрә. Монда яңа
мәхәлләнең башлыгы, яңа мөгаллим булып Кашафутдин тәрҗеман килә инде. 1877-1940 елларда яшәгән була. Ул Казан губерниясе Спас уездының Ямкино дигән авылында туган була. Ул Казлы мулла гаиләсендә. Һәм инде сез беләсез, ул Бару белән бик якыннан эшли була инде. Аның сподвижнигы була, дәвамчысы була. Һәм инде яңа методларны, яңа реформаларны шулай күрә белә һәм әлеге мәчеттә актив рәвештә кулланыла. Һәм инде әйтергә кирәк, 1910 елда кешеләр саны 60-ка җитә, әмма соңрак казыйга сайланылгач, МДСның казые булгач, инде әлеге эштән китә инде һәм инде күбесенчә казылык эше белән, Әсәф Фәхретдинов белән, Галимҗан Баруди белән берлектә эшләнүен дәвам итә. Сәйд менә әлеге Сәйд мәдрәсәсе турында әйткәндә, мин әйтәсем килә, әлеге мәдрәсә ул мәчеттән ерак түгел урнашкан була. Хәзер инде ул кызганычка каршы сакланмаган. Әйтергә кирәк, яңа татар бистәсендә монда бөтенләй сакланылган биналар, сакланган элеккеге йортлар бик аз. 90%-дан артыгы алар без аларны югалды, кызганычка каршы. Менә шулай да менә мәдрәсә, сез күрәсез, менә монда Багаудин Ваисов дигән бездә иҗтимагый һәм дини белгеч инде. Менә Ваисовчылар дигән хәрәкәтне дә беләсез инде. Ул инде исламның төп кануннарына каршы чыга инде. Үзенең йорты өстенә үзенең аерым флагын ясап, безнең дәвамчылар шәкертләрен итеп каршы чыга инде. Һәм инде 1884 елда полиция һәм шулай ук монда яшәүче халык белән берлектә әлеге йортка кереп, аны кулга алалар, аны больниска җибәрәләр инде. Һәм инде халык хәтердә калмасын дип, аның йортын хәтта бүрәнәләргә сүтеп, тулысынча җимереп бетерә инде. Менә шул урында, как раз шул урында әлеге Сәйд дигән мәдрәсәсе оеша инде соңрак. Һәм инде мин әйткәнчә, шунда Шаһутдин тәрҗеман эшли. Менә әйтергә кирәк, әлеге мәдрәсәдә мәктәп булган һәм инде мәдрәсә булган. Мәктәптә 4 сыйныф булган, 4 класс булган. Монда татар алифбасы, татар теленә уку, Коръән уку, тарих, изге тарихлар, арифметика, мотор язу кулланылган. Инде мәдрәсә үзендә 3 класс булган инде. Монда шулай ук татар теле, ислам тарихы укытылган, арифметика, география, хадисләр, гарәп теле грамматикасы укытылган, фараиз һәм башка фәннәр укытылган. Бу инде мин әйткән беренче мәхәллә турында. Шулай ук беренче мәхәллә белән берлектә яңа татар бистәсендә икенче мәхәллә оеша. Ул инде күбесенчә хәзерге урамнарның шурамның сул яктагы, көнчыгыштан сул ягын, аннан соң Камил урамның ягыннан төньяктан һәм көнбатыштан Татарстан урамын, һәм инде көньяктан Михавчиклар урамы мөселманнарын берләштергән. Монда шулай 18-нче гасыр ахырларына хәтле шулай агачтан ясалган мәчет булган. Инде аның урынына 1802 елда беренче гильдия сәүдәгәре Абдулсалим Дамишев тарафыннан монда инде таштан ясалган яхшы бина эшләнгән, яхшы мәчет эшләнгән. Хәзер ул Мәҗит Гафури 34-нче айырты. Ул мәчет бездә сакланмаган. Анда бездә гимназияда калганда. Ул мәчет сакланган. Ул шактый юмарт һәм юмарт хәйрияче була.
әлеге мәчет турында шулай ук Шигаб Мәргәнидә шулай ук язылган. Алтынчы мәчет дип булганда бирелгән. Казан шәһәрендә Яңа бистәнең төньяк-батышында 6-нчы мәчет дип аталган Улы Таш мәчет. Элек бу урында агач мәчет булып, 1802 елда Казанның улы сәүдәгәреннән Габдулла бин Габделсәлам бин Дәмеш әл-Мәшкәрәви аны таштан төзеткән. Кыйбласын Милла Абдуннасыр Сави хисабына якынлаштырып эшләгәннәр. Михрабы дөрес урнашкан. Төзүчесе әлеге Милла Абдуннасыр Курсавиның бер туган җизнәсе. Ул 1832 елда яше 100-гә җитеп, Мәшкәрә авылында вафат булды. Җаназасын Милла Габдулла бин Яхья укып, шул авылның каберлегенә җирләнгән. Оныкларыннан Казанда Әхмәд бин Исхак бин Муса бин Габдулла, Кышкарда Милла Исмагыйль бин Муса, Мәшкәрәдә Шакир бин Әхмәд бин Габдулла һәм Хәсән бин Мустафа бин Муса, Нормада Гариф бин Ибрахим бин Муса һәм Юсуф бин Муртаза исемләр дип язылган. Әйтергә кирәк, менә әлеге мәчет төзегән урында монда инде төрле фикерләр бар, риваятлар бар. Бер риваят буенча, менә мәчет төзегән урында элек 1552 елда Казанны саклаучыларга монда кабер куелган. Аларны җирләгәннәр, күмгәннәр, һәм аның урында таш булган иде. Менә монда күмелгән дип Казанны саклаучылар. Һәм инде әлегенә исеменнән иске таш исеме килгән дип. Шулай бер фараз, бер риваят бар. Шул ук вакытта икенче риваят буенча Пугачев яулары вакытында Пугачев Казанны алган вакытта шулай Казанны саклаган кешеләре шулай җирләнгән дип әйтелә. Һәм инде тагын өченче версия буенча инде башка җирләрдән, башка мәчетләрдән алынган ташлардан төзелгән әлеге мәчет дип фаразлана инде. Гафу итегез, сорау мөмкинме? Сезнең фикерегез буенча, бу риваятны тикшерергә кирәкме? Һәм тикшерергә кирәкме? Әллә менә шулай риваят булып калдырырга кирәкме? Яки барлыгын тикшерергә? Риваятлар булырга кирәк инде, риваятларсыз булмый. Хәзер аны тикшерер өчен анда инде казулар алынганмы юкмы белмим, археологлар эшләгәннәр дә. Бәлки әгәр дә нинди дә булса ташлар табылган булса, аларның нигезләрендә, бәлки хәл итеп булыр иде. Төгәл бу сорауга җавап әйтә алмыйм. Әгәр дә билгеләп булса, ничегрәк, нидән әлеге исем киткән, кайдан чыккан, начар булмас минемчә. Бу әлеге мәхәлләнең беренче имамы булып Фазыл Сайфетдинов була. 1812 елда үлә. 1813 елда аны Амирхан Абделманнан исемле Чистай районының Тултыш дигән авылыннан алыштыра инде. Ул шулай Сосна, Маскара авылларында белем ала. Соңыннан Бухара мәдрәсәсендә һәм инде бу мәчетләр алдынан, Яңа татар мәдрәсәсендә алдынан Казан иясенең төрле авылларында мулла булып эшләп килгән иде. Һәм инде Амирхан хәзрәт үлгәннән соң мәхәлләнең башлыгы булып аның улы Мөхәммәд Вафа килә. Һәм инде казый булып сайланганнан соң аны ул 1838 елда Казанна китә һәм әлеге көннән алып, әлеге чордан алып 1848 елга хәтле әлеге мәчеттә Баймурат Мухаррәмов дигән кеше мулла вазифасын башкара. Ул шулай ук сәүдәгәрләр, 3нче гильдия сәүдәгәрләр нәселеннән була. Һәм инде ул монда әйтергә кирәк, дини эшчәнлек белән берлектә шулай ук анда кичкенә туклама фабрикасын оештыра, монданың территориясендә була. Һәм инде кичкенә сәүдә эшләре шулай алып барыла. Аның менә монда әйтелә кайбер язылган хезмәтләре бар. Һәм менә мәрҗәни бәяләмәсе буенча алар совершенно пустые һәм бессмысленные эштәлеге буенча дип шулай мәрҗәни билгеләгән аның хезмәтләрен.
1847 елда яңа имам сайлана, ул инде Амирхан бин Габделманнанның улы Хусейн була. Ул шулай ук Чистай, Казан, Мәскәрә, Бухара мәдрәсәләрендә укый. Шактый гына көнчыгыш тарихи кулъязмаларны өйрәнә, чыганакларны өйрәнә. Аның шулай ук берничә язылган китабы, төрек тарихи буенча язылган китаплары бар. Ул Таварихи Булгария 1883 елда чыккан һәм Бик шәҗәрә, ләкин нәселләр бәяны ул 84 елда язылган була. Һәм инде 1889 елда Амирхан Хусейн Амирхан әлеге мәчеттән килә, имамлыктан китә һәм әлеге чордан алып 17 елга хәтле бу мәхәлләнең башлыклары һәм муллалары булып, аның балалары Мөхәммәд Назип һәм Мөхәммәд Зариф Әмирханнар булалар. Беренчесе Мөхәммәд Назип дигән Чистайга китә, ул да шулай беренче Чистайда беренче мәчетнең мулласы була. Икенче энесе шактый озак еллар әлеге мәхәлләнең мулласы башлыгы була. Без инде беләбез, Амирхан Мөхәммәд Зариф гаиләсендә инде Фатих Амирхан исемле безнең танылган язучы Фатих Карим туа инде. Һәм менә аның әтисе әлеге мәчеттә озак еллар буйлап мәхәллә башлыгы мулла булып тора. Шулай ук әйтергә кирәк, бу иң зур мәхәллә булып Яңа Татар бистәсендә була. Монда 20-нче гасыр башында 1260 ирләр һәм 180 монда хуҗалык, 180 йорт булган. Инде әлеге менә мәчет башында без инде беләбез, монда танылган Әмирхания мәдрәсәсе эшләп килә. Ул инде Казан уездында алдынгы мәдрәсәләрнең мөселман уку йортларының берсе була. Һәм анда ел сайын 80ләп шәкерт укыган була. 19-нчы гасыр ахырында шулай ук әлеге мәдрәсәдә Гаяз Исхакый, сез инде беләсез, иҗтимагый эшлекчесе, татар язучысы Гаяз Исхакый укытып кала. Һәм инде әлеге мәдрәсә турында шулай кыскача гына әйтеп китәчәк килә. Менә 1898 елда Казанский телеграф исемле газетада монда шактый бер мәкалә чыга. Казанский телеграф о мусульманских школах, которые содержались Казанским городским управлением. Об экзаменах в Амирхановском училище в Новотатарской Слободе в городе Казани. Урысча укып китсәң, кем инде. На днях закончились экзамены в Амирхановском училище Новотатарская Слобода. Мы уже сообщали, что в этом училище преподавание ведется по звуковому методу учителя Гаяз Исхакова и по учебнику Гадия Максудова. Мусульмане очень заинтересовались преподаванием по звуковому методу в названном училище. Таких интересующихся явилось на экзамене до 200 человек. Как мы сообщали, первое испытание учеников, происходящее еще зимой, в присутствии многих казанских мусульман, дало прекрасные результаты. Дело, очевидно, ведется умело и толково. Последнему испытанию, происходящему на днях, подверглись ученики, только что поступившие и оканчивающие. Присутствующие мусульмане воочию могли убедиться в превосходстве обучения по звуковому методу. Вот перед глазами 200-ной толпы мусульман стоял мальчик всего 6 лет. Все были свидетелями прекрасного усвоения малюткой грамоты. А сколько он обучался? Всего ведь 3 месяца, что при обучении по буквенному методу достигается долгими томительными годами. Мусульмане прикладывали руки к сердцу в знак особого удовольствия, благодарности и уважения к трудам молодого учителя. Но ведь у мусульман всегда так бывает. Под светлым впечатлением от экзаменов мусульмане пришли в экстаз, чуть не расцеловались. Вот где люди, знающие цену просвещения, может подумать неопытный наблюдатель. Но как он горько ошибается.
Они там за порогом школы сейчас же позабыли о существовании какого-то звукового метода. Начхать на него. Отцы и без него жили, да ничего, немного подумав, скажет иной скептик. Проще сказать, фанатик, мусульманин, боящийся новшества, как ворона куста. При таком отношении к школьному делу нисколько не удивительно то печальное обстоятельство, что почти во всех медресе обучение грамоте ведется все по-старому, да подобному незвуковому методу. Подействовали ли хотя бы на 10-ю часть мусульманской публики, присутствующей на экзамене в Амирхановском училище, речь учителя Исхакова о значении преимущества звукового метода? Салмак кына кішкенә мәкалә Амирхания мәдрәсәсендәге Гаяз Исхаков тарафыннан алып барган яңа җәдиди звуковой метод буенча язылган кішкенә белешләр бирелә. Инде без инде беләбез, әлеге мәдрәсә 1917 елда Совет власте килгәч тартып алына, аның урынына инде бездә беренче баскыч мәктәбе эшләп килә. Аннан 60 елларында ул 35-нче татар мәктәбе булып бездә булып китә. Һәм инде соңгы елларда ул бездә хәзер беренче татар гимназиясе. Binası saklanan işlerler boyunca Amerikan Üniversitesi güzel bir kişiler. Bu işlerlerden işlerler aşağı iniyor. Belki o arşivlarda var. Amerikaniya мәдрәсәсе буенча шулай китаплар чыккан бар. Инде соңгы мәхәллә булып яңа татар бистәсендә ул инде Тәбәнәк мәхәлләсе 1808 елда ул Муса Исмагилович Апанаев тарафыннан беренче килде, сәүдәгәр тарафыннан эшләнделәр, ясала. Аның турында шулай микрофон. Апанаев bu indi Musa Apanayev түгел, bu аның балалары. Нәселе. Менә әлеге мәчет турында 8-нче мәчет яңа бистәдә 3-нче мәчет һәм Тәбәнәк мәчет дип билгеле. Казан сәүдәгәре Муса бине Исмагил бине Апанай кызы Зөбәйдә Хаҗи Тимер Фулак бине Муса бине Якуб бине Ишмәмәт никахында вафат булгач 1808 елда кызның мирасы хисабына төзетте. Михрабы көньяктан 5 градус һәм кыйбладан 10 градус көнчыгышка авыштырылып, ялгыш эшләнгән. Милла Шихабетдин бу мәчет кыйбласын Милла Абдуннасыр билгеләде дигән дәгъвасы дөреслеккә туры килде. Михрабы көнчыгышка күп авышуның ярамаганлыгын белү өстенә Милла Абдуннасыр бу мәчет төзелгән вакытта Бохарадагы мәшһүр вакыйгаларда куркусыз көрәш алып барды. Әлеге мәчетне төзүче 1826 елда вафат булып, яңа каберлеккә җирләнде. Төзелеш вакытында билгеле. Сез аңлаганча, Апанаев, Муса Апанаев үзенең үлгән Зөбәйдә исемле кызына васыять итеп, әлеге мәчетне ясы төзи. Һәм инде бу официаль документларда 9-й соборный мечеть дип атала. 9-й соборный мечеть. Хәзерге вакытта аның урынында мин белүемчә Ал мәчете тора. Ул инде бездә сырак төзелә. 1906 елда шулай ук сәүдәгәр Мөхәммәд Галикиев акчаларына тырышлыгы белән бу шулай ук шактый гына зур мәхәллә була. Шактый зур мәхәллә була. Монда шулай ук имамнар һәм мәхәллә башлыклары бу шулай ук танылган кешеләр. Бу Хамид Мургазин, аның улы Мөхәммәд, шулай ук Абдулгани Имангулов, шулай ук Абдулкаим Абдулбадиров, Мөхәммәдшә Абдулгадиров кебек шулай ук мәхәллә башлыклары һәм муллалар була. Әйтергә кирәк, әлеге
мәхәлләдә, әлеге мәчеттә шулай ук шактый гына күп еллар Салихҗан Галиев, бу Мөхәммәдҗан Галиевның улы була, сез инде күбрәк беләсездер. Галимҗан Галиев дигән кешене, бездә Галимҗан Баруди, бу Салихҗан Галиев, Галимҗан Барудиның абыйсы була инде, һәм инде шулай ук әлеге мәчетнең мәдрәсәсе эшендә зур эшчәнлек күрсәтә, фәнни эшен, фәнни процессларны ул шулай ук яңа юлга куя, яңа фәнни эшчәнлеккә куя инде. Соңрак инде Салихҗан Галиев әлеге эшчәнлектән алына, һәм инде безнең абыйсы белән сез беләсез, Вологдага озатылган заманда аларның бергә төшкән фотолары бар. Салихҗан Галиев, Абдулла Банай, Казаков дигән кешеләр белән алар инде Вологда ссылкада булганда монда төшкән фотолары. Шулай ук күргән фотолар әйтергә кирәк, әлеге татар бистәсендә шулай ук шактый гына төрле түгәрәкләр, иҗади татар яшьләре түгәрәкләре булган. Монда Фатих Амирхан, шулай ук Дәүләт Алиев, Хусейн Ямашев, Гаяз Исмәгыйль, Тукай кебекләр шулай үзләрен калдырганнар, актив эшләгәннәр. Тулайын әйткәндә, әлеге яңа татар бистәсе шактый күп кенә талантлы кешеләрне, шактый гына күп кенә танылган кешеләрне монда җыйган, оештырган. Һәм инде безгә әлбәттә инде бүген тырышырга кирәк, бу эшләрне дәвам итәргә, архивларда да эшләр, фотографияларны кире кайтарып, шулай ук инде булган әлеге мәчетләрнең урыннарын шулай ук билгеләп, тарихларын тулысынча өйрәнеп, кешеләргә аңлатырга кирәк инде. Мин инде әйткән идем, бу татар бистәсендә күп кенә биналар, күп кенә тарихи һәйкәлләр югалып кала. Шуңа күрә Аллага шөкер, безнең яшьләр эшләп калалар. Һәм инде бу эшләрдә аларга аңлатырга бик зур рәхмәт. Кыскача әйткәндә, шундыйрак яңа татар бистәсенең шундыйрак тарихы бар. Сез күрәсез инде, зур гына эш мәхәллә, зур гына эш мәдрәсә эшләп килгән инде. Һәм инде әлбәттә татар мәгарифендә, татар белем системасында шактый гына зур урын алган. Бик зур рәхмәт. Сораулар, мәдрәсәләр, мөгаллимнәр турында. Монда дөрес әйткәндә, Шамил абый, бездән тәкъдим инде күптәнге яңа бистәгә багышлап, аерым бер конференция уздыру мөмкинлеге, чөнки ал мәчеттә дә күпләп мәгълүмат тупланган, Иске Ташта да туплыйлар үзенчә инде теге, бәлки аларга ниндидер фәнни юнәлештә бирергә кирәктер. Әмма мәгълүматлары күп, аннарсына рус теле краеведларыбызда яңа бистә буенча шактый күп мәгълүмат туплаган инде, биналар информациясы буенча. Менә тарих институтка шундый бер үтенеч, бәлки бездән 2000 елларның башларында бик актив бу эшләр башланып киткәннәр иде. Бик соңгы вакытта әзрәк бу юнәлештә ничектер туктап калды. Менә былтыр Иске татар бистәсе буенча бер зур гына форум оештырырга тиешләр иде. Менә татар бистәсе буенча әлбәттә материаллар да әзрәк, әлбәттә билгеле монда барыбер территориясе кайдан булса да, мәхәллә саны кимрәк булган инде. Менә шулай да сез ничек тә булса, бу эшне башлап чыгарга кирәк, халыкка җиткерергә кирәк, аерым ниндидер китап чыгарга, иллюстрациялардан барсын булсын дип, кеше үзенең тамырларын, үзенең нәселләрен, җирләрен белсен дип, әлбәттә менә бу башлангычны дәвам итәргә кирәк. Рәхмәт. Сораулар, дуслар. Сорау бирәм. Ни өчен бу эш мәхәллә барлыкка килгән, аннарсының мәхәлләр саны үсмәгән? Ни өчен
Искиташта шул кадәр күп кеше булган, алар теге яңа мәчет сорамаганнар. Ну, мин теге Гипотеза буларак бәлки. гипотеза буларак дөрестән дә сез әйттегез, кеше саны анда хайран булган, мәхәллә саны. Ну, минем билгеле беренче вакытта монда 1860 елда монда яңа требованиялар да килеп чыга, монда әзрәк мәхәлләләрдә бүлек буенча указлар килеп чыга инде. Һәм инде монда инде беренче вакытта Россия империясы чикләргә тырыша инде бу мәчетләрнең үсмәвен инде, мәхәлләләрнең үсмәвен. Һәм инде әйтергә кирәк, монда инде мөхаҗирләр дигән хәрәкәткә китә башлый, монда кысраулар башлый инде, күп кенә алдынгы муллалар, алдынгы кешеләр Төркиягә китә башлыйлар инде. Һәм әлбәттә бу хәрәкәт мәхәлләләрнең үсүе кими башлый инде. Шулай ук татар халкы, татар кешеләре башка районнарга да күчә башлый, Казаннан һәм инде башка җирләрдә дә мәхәлләләрне оештыра башлый. Шуңа күрә менә әлеге территориядә бу өч мәхәллә ничектер татар халкының ихтыяҗларын ниндидер дәрәҗәдә канәгатьләндерә, шулайрак санаганнар инде. Рәхмәтләр. Дәвам итәбез лекторияне. Шамил абый, зур рәхмәтләр.